Бүгін Қозаннан СВО зонасына оборона министрлігі белән килешү түзегән иратларны озаттылар. Олар бош калага республиканың барлык районнарынан җыелган. Июль башыннан Татарстанда контракт төзеп махсус хәрби операцияга киткән һәр кешегә миллион ярымга кадәр акча бирелә. Сүз бер тапкыр түләнә торган сума турында бара. Кандидатларга документ җыярга, медицина тикшерүне үтәргә ярдәм итәләр. Зур төркемне озатучылар арасында Рүзәл Шәрипов та бар иде. Армияда булганда опыт тукландан и шуны күрсәтәчәкмен. Михаилга 20 яшь, тумышы белән Ярчалыдан ярты ел элек армиядан кайткан. 1 ел Севастопольдә зенит ракета комплексларында хезмәт иткән. Механик була. Үз теләгем белән барам, хәрби булырга телим. Мин абыйдыха мансус хәрби операцияда беспилотник белән управлять итәм, мин дә шунда барасы килә. Ой башында Татарстаннан СВОга китүчеләргә бер тапкыр бирелә торган сумма миллион ярымга кадәр арттырылды. Республикадан 1 миллионда 5 мең, оборона министрлыгыннан 195 мең һәм район шәһәрләрдән 300 мең сумга кадәр акча җыела. Я принял вообще-то для себя это решение. Миңа акчаның бер өлешен күчерделәр инде, әмма зур суммага кызыгып баруым түгел. СВО зонасында дусларым хезмәт итә. Аларга ярдәм кулы сузасы килә. Ватан безне күпме туендырды. Хәзер оның алдында бурычны үтәргә кирәк. Илне саклау буенча инде балаларга теге әйбер файда булсын дип инде хатыннарга бурыч дип атала инде. Контрактны Россиянең теләсә кайсы төбәгендә яшәүче һәм чит ил гражданы бездә имзалый ала. Солонбек Чечня Республикасыннан Казанга атна башында килгән 3 көндә медицина тикшерүне үтә, документ та җыя. Хоть у нас и там принимали. Контракт буенча хезмәткә Чечняда да җыялар, әмма ни өчендер күңел Татарстанга тартты, монда яхшы кешеләр яши. Документ тутырырга булыштылар, 7 балам бар, СВОга китеп, аларга чын иратның нинди булырга тиешлеген күрсәтергә телим. Победа будет за нами. Аделгә 22 яшь, бакчачы булырга укыган. Күллиятне бетерүгә армиягә чакыру килмәгәч, контракт имзаларга уйлаган. Страну защитить. Чын каһарман буласым килә, барысына да өйрәтәбез диделәр. Мәктәптә бергә укыган дусларым хезмәт итә. Мин үзләрен генә ничек калдырам инде. Татарстаннан китүче һәр иратка кирәк-ярак тутырылган букча тапшыралар. Анда 19 төрле әйбер бар. По решению правительства было... Республика хөкүмәте карары буенча иратларны кирәк-ярак белән тәэмин итүгә акча бүлеп бирелде. Без башта алар нәрсәгә мохтаҗ булуын анализладык. Аннары һәрберсенә резина итек, җәйге кием, йокы капчыклары, балаклава, перчаткалар бирә башладык. Республикадан СВО зонасына иратларны атнага 3 тапкыр озаталар. Килешү төзү турында тулырак мәгълүматны экрандагы телефон номеры буенча алырга мөмкин. Татарстанлылар өчен 117 номер эшли. Рүзәл Шәрипов, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы.